Яңаусы мәдәният йорты каршында эшләүче Усакай буйлары халык фольклор ансамбленең 400 елдан артык тарихы бар. Ансамбль нинди генә чараларда катнашмый. Ансамбль чыгышлары республика тамашачыларына да яхшы таныш. Ансамбль инде ул мин килгәндә оешкан ансамбль иде. Ул вакытта инде бик күп безнең ветеран нарабыз катнаша идәндә. 80 елдан ансамбль инде Усакай буйлары ансамбле официально атала Усакай буйлары ансамбле дип инде. Бер генә бәйрәмдә инде бездән башка узмый дип әйтсәк тә ярый. Ул инде мөселманча бәйрәме дип әйтсәк тә, аннан соң инде керәшнең үзләренең юлалары бик күп бит инде. Аларда һәр вакытта да катнашабыз. Бик күп тапкырлар Казанда выступать итәргә туры килде инде. Ансамбльгә йөрүчеләр май чабу бәйрәме уңаеннан сайлау комиссиясын кыймак белән дә сыйладылар. 12 март көнне Жәкәү җырты дип иртәбез инде аны Жәкәү җырты май чабу бәйрәме оештырды безнең декаданы ябу уңаеннан. Без шушы май чабу бәйрәменә барып, үзебезнең чыгышларыбыз белән ямьләп кайттык. Мөсим керәшеннәре. Ансамбльдә күпчелекне өлкәннәр тәшкил итә, әмма алар бик күпләп чыгышларга әзерләнәләр. Кайда гына бармасыннар, һәрвакыт үзләренең матур чыгышларын тамашачыларга бүләк итәләр. Күңелебез яшенде, чабышка ат кебек киләбез дә җитәбез, алҗап кайтабыз да икенче көнне онытыла ул. Рәхәтләнеп йөрибез. Менә безнең Усакай буйлары фольклор ансамбль членнары бөтенебез тату. Тату яшибез. 2006 Яңавысы сайлау участогында сайлаучылар актив төстә тавыш бирде. Сайлауларның 3нче көнендә инде гражданлык бурычын үтәүче сайлаучылар 100%-ка якынлашып килә иде. Безнең 2006 участок бездә бүгенге вакытка 80% килеш булды. Халык актив, әйбәт кирәләр. Килгән халыкны менә әдрәк кыймак белән сыйлап. Бәйрәм көне бездә әдрәк. Гаиләбез белән килергә булдык сайлауга. Президентыбызны сайларга 2 көн көтеп тордык. Машина башка районнар алсын дип менә бүген безгә шәһәр машина дип өметләнеп семья белән сайлауга килдек. Яңаусылар сайлау көннәрен шулындый истәлекле чаралар белән үткәрделәр. Авыл халкы актив булып тавыш та бирде, май чабу бәйрәмен дә үткәрде. Фәридә Гаенкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.